Hayırlı kez dostlar, TMTV kanalında sizni salamlayman men Ranil Nuriyev, demak efirda muzikal buyuklik hit paradi. Bilganingizcha 17 dekabr kunni traditsiya bo'yicha Piramida ko'ngil oshu o'zagida Tatariston Respublikasining tub ham eng zo'r konserti Tatar estrada silkasida Oltin Bars premiyalarini topshiruv tantanasi o'tashak. Endi necha yillar davomida bizning jirchilarimiz turli nominatsiyalarda yarashadi. Bugun biz Tatar jiri premiyasida rezidentlarimizning nindi nominatsiyaga to'g'ri keluvin, ham jirchilarning nindi yangi nominatsiya bo'ldirga tilawin oshiqlarmiz. Shulay aytib, ketdik do'stlar. Ne qizg'anish, bugun hit paradimizda biz Irka bilan sovg'ulashamiz. Ул Tatar jirida 2006 yilning oshishi bo'lgan. Naq mana әлеге Oltin Bars аңа зур сәхнәгә бәхетле билет булып чыга. Бүгенге көндә миллионлаган тыңлаучыларын табуда да аңа Татар җыры ярдәм иткән. Сандугач тау тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Бүгенге хит парадыбызга гүзәл җырчы Ирка урынына ике баһадир көч сынашырга керә. Алар Татар эстрадасының асыл егетләре. Алар 2015 елгы Татар җырында ел төркеме номинациясендә җиңү яуладылар. Таныдыгызмы? Әйе дуслар, алар Артур Марат дуэты. Каршы алыгыз. Əgər mini zəbzəngər күккә qara Sin яшәгән якка таба Аккошылар өчеп бара Тик әйтәле мәхәббәттә Аккошыларга тиңемебез Тиң икәнбез аккош булсын Безнең шартлы билгебез Эзләрсең син аккошларны Тик кайгырма зәңгәр күктән Аккошларны тапмасан Аларның бит гомерләре Зәңгәр күккә бәйләнгән
яшьләрем улып, керфегең дәреләр, керфегең Бүгін 9-нчы орында Альбина Апанаева. 2004 елда жыршы Шын дустым жыры белән лауреатлар рәтендә булган. Миңа калса, Син минем матур кызым жыры белән Альбина балаларга багышланган иң матур җыр номинациясендә җиңү яулар иде. Карыйбыз, дуслар. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Ходайга рәхмәт укыйм, сине китергән өчен. Шул кадәрле матур хисләр бүләк итергән өчен. Күзләрең, иреннәрең, елмаеп көлүләрең. Шул кадәрле матур синең тәпиләп йөрүләрең. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Әйдә, әйдә, биребез бергәләп, һей! Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син минем матур кызым, син минем таң йолдызым, син минем җаныкаем, син минем алтын каем, син минем бәгыркәем, син минем бәхеткәем, син минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Иң матур кызым син. Иң матур кызым син. Әлеге яшь һәм инде танылырга өлгергән җырчы 2012 елда музыкаль ташкын, 2014 елда Буламысың җыры белән үзенчәлекле моң булып сайланган. Сез инде аңлагансыздыр. Ул Эльмира Нагыймова. Ләкин Эльмира үзенең татар җырында җиңү яулаган номинацияләрен бер дә хәтерләми икән. Ә инде яңа номинациягә килгәндә Эльмира аны җырчының тавышы белән бәйле булсын иде ди. Исемен дә үзенчәлекле моң дип тәкъдим итә. Язларымда
чәчәк ата битіп бақышамда, келем оның янарына, йөрәгемне бит ашарга. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Киермен аппак күлмәк, ак вәгъдәләргә бәйләнеп, яшәсен мәңге пар йөрәк. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Алым ағашым, иңнәріңні қошып сиңа сыйынам, хәйерле юл теләтәүге, адымым гомер юлыннан. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Акалым ағаш, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул дитесле. Музыкаль бейеклекнең чираттагы резиденты Илназ Гарипов 2013 елда «Син бит ул» җыры белән катнашкан булган. Миңа калса, Илназ кебек буйдак җырчылар өчен татар җырында татар эстрадасының асыл кияве кебек номинация кирәк. Һәм әлеге номинациядә көч сынашучылар да аз булмас. Очраттым да яраттым, сиңа гашыйк булганымны сизмичә дә калганмын. Ничек кенә тырышсам да сине оныта алмадым. Хәзер инде синсез яши алмавымны аңладым. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзең
xabar kelsa agar sen yashagan tarafdan yaxshi kayf bilan to'lib qizarib ota har tong nechukina tirishsam da seni unuta olmadim hozir endi sensiz yashay olmavimni angladim sen mening so'nggi to'xtalishim yurak seni o'zida ne yashin deb so'rama yaradan bitta ketdi sen mening so'nggi to'xtalishim yurak seni o'zida ne yashin deb so'rama yaradan bitta ketdi sen mening so'nggi to'xtalishim yurak seni o'zida ne yashin deb so'rama yaradan bitta ketdi sen mening so'nggi to'xtalishim yurak seni o'zida ne yashin deb so'rama yaradan bitta ketdi sen mening so'nggi to'xtalishim yurak seni o'zida ne yashin deb so'rama yaradan bitta ketdi so'rama yaradan bitta ketdi Эльмира Сулейманова бүгін хит парадыбызның 6-нчы урынында. 2014 елда Эльмира иң яхшы видеоклип, 2015 елда хатын-кыз җырчылар арасында иң яхшы альбом номинациясендә җиңеп чыккан. Инде яңа номинацияны ул иң тыйнак җырчы дип атар иде. Һәм Эльмира үзен әлеге номинациядә һичшиксез беренче дип саный. Һәм мин моның белән 100% килешәм. Şeşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şu şağı eğlengenleri Devge bülek şeşekleri beylemleri Başlarımın şu şağı eğlengenleri Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın mini mehebet Beketli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Siz geldik sayrı kuşlar dallarda Paralap sayrar şunu tuğan alarda Biz birge biz şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Biz birge biz şuna yoktu tonlarda Yaratabız şuna matır yazlarda Taşı sular
Kağadulukım Qaytarıp yarlarına Qaytardın minim məhəbbət Bəxtli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılar sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Sensiz yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin gene Taşı sular kağadulukım Qaytarıp yarlarına Qaytardın minim məhəbbət Bəxtli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Айрат Сафин 2015 yılda Татар жырында ира жырчылар арасында ең яхшы альбом номинациясында жеңүү яулаган. Бу елгы 17-нче Татар жыры фестивалендә ул ира жырчылар арасында ең зауыклы жырчы номинациясында катнаша. Жеңүү яулый алармы? 17 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә бергәләп белербез. Айрат Сафин, сагындым авылымны. Sağınıdım avılımınım Yemyeşil şiremli uğramı Şu uğramı buylatıp Koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buylatıp Koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Sağınıdım avılımın kırlar Turgaylı kinbası yılları Şu yıllar ızganıda Turgay jır sızganıda Hatırlıyım yaşlığım yılları Şu yıllar ızganıda Turgay jır sızganıda Hatırlıyım yaşlığım yılları Sağınıdım avılımın
яшьлегем таңнары сандуғаш сайрағаш көңілге мұң толғаш еске алам яшьлегем таңнары Sağınam avılımın Yaşlıkta iz kalgan jileri Aytkanı da üzüleymen Üzülemi tüzümeymen Yaşlıkның tabılmaz izleri Aytkanı da üzüleymen Üzülemi tüzümeymen Yaşlıkның tabılmaz izleri Sağınıdım avılımın Yem-yeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkka koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanıp Yaşlıkka koytkanı kükü bulamı Яшьлеккә кайткан күке буламы Яшьлеккә кайткан күке буламы Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрамов 2010 елда Җанашым җыры белән иң яхшы дуэт номинациясендә катнашып, алтын бар сыны белән бүләкләнәләр. Аннан кала Ләйсән үзе генә яшьлегем чишмәләре, бер сүз, яшим синең кочагыңда, җидегән йолдыз, кем гаепле, синең карашың җырлары белән төрле номинацияләрдә катнашып, җиңү яулаган булган. Миңа калса, әлеге иҗади пар өчен татар эстрадасының иң матур гаиләсе номинациясе бик тә туры килер иде. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Гашык булдым бугай, сан мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Сан мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә сан мәртәбә гүя уталды. Күнне аңладым, тик соңгысы булсын инде диеп, мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды.
Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Шулай дип хит парадыбызның беренче өчлегенә дә килеп җиттек. 3нче урында безне Гүзәл Уразова каршы ала. Гүзәл 2009 елдан алып 2015 еллар дәвамында татар җырында төрле номинацияләрдә җиңү яулый. Яңа номинацияны ул кирәк дип санамый, чөнки барлык номинацияләрдә тиешле ди Гүзәл Уразова. Очрагансың бер генем бәхет бүләк итәргә, ачып күңел бер
Илсия Бәдретдинова татар эстрадасына рок йолдыз буларак килеп керде. Кемдер аны тәнкыйтьләде, кемдер ошатты. Шуңа күрәдер 2007 елгы татар җырында Илсия иң яхшы рок проект номинациясендә җиңү яулаган булган. Ә хәзер ул иң матур фигура иясе номинациясендә һичшиксез беренче булар иде. Siltese yakın dostlar Ol yığıldı durması deyip Şatlansalar düşmanların bulması deyip Ümitün üstse tuğanlar Ol bizniki tügeli deyip Suygan kişen kitse ul taş köngeli deyip Var kişinni jayap tarapas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinni jayap tarapas Yollarda yığılar jin Ağır kiri duruları Taygak yoldan Duratlap baruları Kul siltegen dostlar dostu Taşlap gitken yarlar şit yar Bir yığılgaç duralsan ümitin var Var kişinni jayap tarapas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinni jayap tarapas Bilesizmi mine bereke şakta Bizge bir köp kunaklar kireleri Tabun ortlarında matur ettirip Sileşip oturganda Dostlar aytışkanda iki kişinin birisi basıp Men sizge köngül tınışlığı tileyim deyip ayteleri O vakitta yaşlık bilen balaşak bilen men onu anlamaganmın Mine bugün yıllar ötkenden soň men Sizden karşınızda basıp Tügel anlap Hemme barşağızga da köngül tınışlığı tileyim Men yaratam sizden Bütünüzde de ayrım ettirin. Var kişinni jayap tarapas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Var kişinni jayap tarapas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz Tagın bir tapkır Var kişinni jayap tarapas Bir yığılıp durgan yığılmaz Alga atla birgine kilimi jirge yaz İs soňgy tapkır Var kişinni jayap tarapas
яз. Бір егіліп тұрған егілмас, егілмас. Алға атла, біргіне келмей жерге яз. Біргіне келмей жерге яз. Біргіне келмей жерге яз. Рахмет бекзар. Һәм ниһаят музыкаль бейекликнең беренче урыны. Бүген хит парадыбызның иң югары баскычында татар эстрадасының лирик җырчысы Эльвина. Татар җыры фестивалендә Эльвина 4 ел дәвамында төрле номинацияләрдә җиңү яулап килгән. Быел да ул татар җырында катнашырмы? Килгәч барысында үзегез күрерсез. Беренче урын Эльвина. Түзә икән йөрәк, түзә икән моңзарына олы сагышына, тапкач кына югалтканына да ялгышларга торган язмышына. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң улы яшнәсен, тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс. Түзә икән йөрәк, түзә икән абынырга җиткән шокларында, серләреңне җилләр таратканда, син барыбер аны яратканда. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң улы бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Тезгеннәрем шартылап үзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң улы бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап өзелгәндә, йөрәк дәшә миңа, дәшмәс син. Түзә йөрәк, түзә мин ишеләсен соң улы бит белә үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрем шартылап
Достар, шуның белән музыкаль бейеклек ахырына да якынлашты. Бу елгы татар җырында безне нинди грандиоз шоу көтәчәген 17 декабрь көнне Пирамида күңел ачу үзәгендә бергәләп белербез. Ә музыкаль бейеклек командасы сезнең өчен киләсе атна чыгарылышына иң кызыклы яңалыклар әзерли. Мин Ранил Нуриев сезнең белән очрашуыма бик шат идем. Тиздән күрешербез. Пока.